Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, беренче сәламны Кирюшкина авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Әминә Валиевна Амирова каршылый. Шул форсаттан безнең почтага аеруча җылы эчтәлекле хат килде. Аның бер сүзен дә үзгәртмичә укып китәсем килә. Иң йомшак куллар, иң көчле иңнәр тик әниләрдә. Юк аңа тиңнәр. Әни, һәркем өчен иң изге, иң кадерле кеше. Бу якты дөньяга килгәч тә, безне йомшак куллары белән сыйпап, җыр көйләп юатучы, татлы йокыдан иркәләп уятучы, татлы яшәргә көч, дәрт бирүче, гомер буена кайгы, шатлыкларыбызны уртаклашып яшәүче газиз әни. Һәркемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерлеләрдән дә иң кадерлесе. Безнең әниебез Әминә Валиевна Амирова язмышын авыл белән бәйләгән кеше. Ул гомере буе терлекчелектә намуслы хезмәт куя. Әниебез 1953 елның 30 августында Урта Терешка авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Ул кече яшьтән үк хезмәт белән чыныгып үсә. Әти-әнисе Вәли Гилазетдинович һәм Халифә Әхмәдиевна колхоз эшендә хезмәт куялар. Әниебез әбиебезгә әйдә беренче ярдәмче була. Эне-сеңелләренә күз колак салып, аларны вакытында ашату, киемнәрен алыштырып, чиста тоту, төрле уеннар белән мавыктыру аңа йөкләнә. Авыл мәктәбендә белем алып, әниебез фермага эшкә керә. Күп балалы гаиләдә тәрбияләнгәнгә, аның чит җирләрдә укып, һөнәр үзләштерергә мөмкинлеге булмый. Фермада эшләүчеләр яңгыр дими, салкын дими, таңнан торып фермага ашыга. Ә бит көн дәвамында аларга нинди генә эш башкарырга туры килми. Әниебезнең эшкә җаваплы карашын күреп, сыерлар караучы итеп билгелиләр. Аларны вакытында рацион нигезендә ашатып, эшертеп, азыгын сәнәк белән ташып, асларын чистарта. Күңелен биреп эшләгәнгә аның тырышлыгы, пөхтәлеге дә күренә. Озакламый аңа сыер савучы вазифалары йөкләнә. Ул инде бу эштән дә авырсынмый. Кул белән сыер саву җиңелләрдән булмый. Әниебезнең сыерлар төркеме һәр вакыт сөт бирү буенча алдынгысы була. Малкайларны чын күңелдән яратканга, аларга мәхәббәтне сиздергәнгә, сыерлар сөтне дә бирә. Ул һәр вакыт алдынгылар сафында була. Җитәкчеләр тарафыннан да тырыш хезмәте өчен мактау сүзләре генә ишетә. Әниебезне тормыш Кирюшкина егете, әтиебез Равил Мөнирович Амиров белән бәйли. Озакламый алар матур гаилә кыра. Үз тырышлыклары белән тормыш алып барып, бик әйбәт яши. Гаиләне тулыландырып, апам Рәхилә туа. 2 елдан соң уртак йөрәк җимеше булып, мин дөньяга киләмен. Аннары сеңелебез Равиләгә гомер бүләк итәләр, дип яза үз хатында Раилә. Әти-әниебез фермада эшләп, эштән соң өйгә балалары, ишек алды тулы мал-туар янына кайтып, хуҗалыктагы йорт эшләренә керешәләр. Әтиебез терлек караучы, әниебез сарыклар караучы булып хезмәт куялар. Алар башкаларга сокланырлык тормыш алып баралар. Әниебезнең хезмәтен, яшәешен авыл тормышы белән бәйләве юкка гына түгел. Әти-әнисе янында авыл эшенә өйрәнеп үскән кыз балага да авыл тормышы бик якын була. Фермада эшләү дәверендә эшләмәгән хезмәт калмады. Чиләкләп тирес тә түктек, иңнәргә күтәреп маллар алдына пешән, салам да ташыдык. Өйгә юкларга гына кайта идек. Булды инде авыр вакытлар. Хәзерге ферманы күз алдына да китерә алмый идек бит, дип сөйли әниебез ул елларны искә төшереп. Безнең әниебез изге күңелле кеше. Безне укытырга, кеше итәргә тырышты. Бер кайчан да байлык артыннан куылмады.
Шулай да җитеш, мул, тату гаиләдә үстек без. Әни һәр вакыт әтиебез, балалары өчен өзелеп торды. Эше авыр булуга карамастан, без укудан кайтуга һәр вакыт җылы, пешкән ашлары көтеп торды. Өйдә һәр вакыт чиста, пөхтә иде. Хәзерге вакытта әниебез лаеклы ялда. Әтиебез белән бәхетле картлык кичерәләр. Без, кызлары, үз гаиләләребезне кырып, аларга 4 онык бүләк иттек. Әти-әниебез инде оныкча күрү бәхетенә дә иреште. Без, бала оныклары, алар янына еш кына кайтып, ярдәм итәбез, хәлләрен беләбез, аларны ихтирамлап яшибез. Безнең өчен иң кадерле булган, хөрмәтле әниебез. Бүген синең матур туган көнең, димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньядагы иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез һәм чын йөрәктән яратабыз. Иң изге теләкләр белән Сызрань шәһәреннән кызың Раилә, киявең Равил, кызың Рәхилә, тормыш иптәше Миша, кызың Равилә, тормыш иптәше Равил, оныкларың Расита, Рита, Наилә, Рената, оныкчыларың Аделина һәм Арамис. Хөрмәтле Әминә Вәлиевна, бала оныкларыгыз йыллаган бар теләкләр дә чынга ашсын. Картлык көннәрегезне аек акыл, нык иман һәм сәламәт булып, бәхеттә үткәрергә язсын. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямьгә. Аларның да сак еллары кайтып, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла.
заты қалла Ишік түплерінде қол бұлға Мен де кетем түзе сағынып Қабат қайтасыларыны ойлап Затып қала, әне затып қала Ишік түплерінде қол бұлға Мен де кетем түзе сағынып Қабат қайтасыларыны ойлап Мен де кетем түзе сағынып Қабат қайтасыларыны ойлап Қабат қайтасыларыны ойлап Қабат қайтасыларыны ойлап